Рахмат сезгә. Маңа дөресен генә әйткәндә, чынлап та бу ел күңелнең шәлпәрәмә килеп төшкән чаклары күп булды. Без программаны ясап бетергән идек, инде ул күңелле генә, матур гына программа булырга тиеш, барыгыз да хәбәрдар. Бер уйламаган нәрсәләр килеп чыкты. 30 май көнне минем 13 ел яшәгән ирем, минем улымның әтисе. Минем 300-дән артык җырларымны язган кеше. Мине сәхнәгә чыгарган кеше алай гына да түгел. Дөнья йөзендәге иң якын, кадерле кешеләремнең берсе Илфак Шигапов дөньядан китте. Бу бөтен татар җәмгыятьчелегенә бик авыр хәбәр булды. Безнең өчен нәрсә икәнен якыннары, балалары өчен күз алдыгызга китерәсездер инде. Әйе, сүзләр күп йөрде. Мин бер вакытта да алдап сөйли белмәдем. Ичемдәге тышымда һәм концертның башыннан ук әйтеп куям. Ниндидер гайбәтләргә ышанып йөргәнче күземә карап сөйләгез. Языгыз запискалар, ничек бар шулай җавап бирергә тырышырмын. Без аерылган идек. 2 ел ярым аерым тордык, монсы да хак. Ләкин минем әби, мине үстергән Зәйнәп әбинең әйтә торган сүзләре бар иде. Кызым, дөнья йөзендә ике генә нәрсәне үзгәртеп булмый. Аның берсе хис, берсе үлем дия. Bütün нәрсәмне бирәм, bütün мөлкәтемне алып китегез, яратасым килми минем бүтән менә бу кешене дип ялварсам да, йөрәктән кешене чыгарып ташлап булмый. Ул хис дия иде әби. Туктатыгыз, зинһар өчен калдырыгыз менә бу кешене, bütün әйберемне бирәм дип яласаң да, үлем үз вакыты белән килә, аны туктатып булмый. Хис һәм үлем генә дия иде әби. Мин зарланыр өчен сөйләмим, дөрес аңлагыз, зинһар өчен. Быел программаны да чынлап торып Илфакка багышларга булдык. Концертыбызның күп өлеше, соңгы җырлар бөтенләй Илфак җырларыннан торачак. Минем уйлавымча бу дөрес булырга тиештер. Бу минем фикерем һәм минем шушылай ясыйсым килде, йөрәгем шулай кушты. Зарланмыйм, гыйбрәт булсын дип сөйлим. Нәрсәдер тормыш куабыз, йөгрәбез дигәндә барабыз, кеше гайбәте сөйлибез, тагын нәрсәләр. Гомердә, тормышта уйламаган нәрсәләр шап итеп килеп чыга да, бүтән нәрсәне 180 градуска бурада куя икән. Мин моны гыйбрәт булсын дип сөйләдем, кеше исән чакта бүтән нәрсәне дә үзгәртеп була. Менә хәзер булмый.